жерлік үзидарә органы үзе электронны жибәрергә тиеш безгә Росреестр оешмасына. Без бу документларны карап, правовая экспертиза үткәрәбез һәм решение чыгарабыз инде, яки теркибез бу кешенең хукукын, яки приостановить дип итәбез. Бу очракта минем әйтеп үтәсем килә, госпошлина каралган. Әгәр дә бу җир ЛПХ җире для ведения личного подсобного хозяйства, яки шәхси йорт төзү для строительства индивидуального жилищного строительства икән, бу вакытта госпошлина физик затлардан 350 сум түләнә. Инде аренда килешү икән, бу вакытта безнең җирле үзидарә органы тапшыру сәбәпле госпошлина алынмый. Тагын әйтеп үтәсем килә, Россия Федерациясының мөлкәтне теркәү турындагы федераль законы нигезендә һәр кемнең дә мөлкәткә булган хокуклары бердәм дәүләт мөлкәт реестрында, урысчалатып әйткәндә, единый государственный реестр недвижимости теркәлергә тиеш. Бу җиргә хукук турында документлар булып тора безнең. Әгәр дә кешенең бер минутта документы юк икән бүгенге көндә кулында, хуҗалык кенәгәләре бар безнең җирле үзидарә органнарында, шушы хуҗалык кенәгәсеннән чыгарма нигезендә дә кешенең хукукын теркәп була. Ләкин бу кешенең хукукы бу очракта обязательно булырга тиеш. Безнең җир кодексы, земельный кодекс Российской Федерации, ул кешенә кергән октябрь аенда 2001 елның шушы вакытка кадәр бу хуҗалык кенәгәсенә кешенең хукукы язылган була икән, шушы чыгарма нигезендә дә теркәү үткәрергә була. Шулай кешеләрнең бәлки кулларында да бардыр. Безнең электән райкомзем җир комитеты тарафыннан бирелгән документ бар. Ул государственный акт на право пользования земельным участком дип атала. Шушы госакт нигезендә хукук теркибез. Шулай ук, әгәр дә җир хуҗалары мәрхүм булып, наследниклар нотариус аша мирас эше ачып, аннан шәһадәтнамә дип инде свидетельство алалар икән, шушы свидетельствода да җиргә хукук булып тора. Шушы документларны безгә тапшырып, без аны 6 көн эчендә карыйбыз да теркәү үткәрәбез. Бу очракларда тагын бер кабатлап әйтәм, бу әгәр дә ЛПХ һәм ИЖС җире икән, 350 сум госпошлина каралган. Әгәр дә инде башка төрле категориялы җирләр икән, мәсәлән, магазин, гараж, бу вакытларда госпошлина 2000 сум тәшкил итә.